ишәкнең иртүк кәефе булмаган. Чөнки аның туган көне булуына карамастан бер хайван да килә алмаган. Шуңа күрә Нәфкать ишәк аптырап суга карап торган. Неужели бер хайван да килми бүген? О, кемдер килә? Эх, анаңы сатып тойдырдыңыз дегенәкләр бөтенсенә ябышып куясың бу ишәккә. Уф! Яз килә, дә китә, гомер шулай үтә. Уфтанма, уфтанма, уфтанма. Туган көнең белән ишәк. Сәлам, салават, аю. Хәлем юк, майтмаю. Кичә Җавит белән йөргән идек. Бер нәрсәдән не помню. Абсолютно. Точно. Кара, чырайың вообще калмаган. Бәйрәмистек безгә шәрәхәтләнеп. Менә булайтыр. Гомер аты, иярсезле, гомер аты, йөргәнсез. Так, ярар. Йө, ней. Sen bitti gayberimi yoğaltıp kaçkansın. Ne может быть? Yok. Может. Şınlap mı? Şınlap. Bulsa bana bulay istirkirip dururuydu nadirde. Olay sen nerede varsın anda? Kayalardan bilip gözün kora. Unga korasan da yok. Sulga korasan da yok. Unga korap, sulga korap. Kora işine kalmagan. Dürüst eytəsiz salavat. Babay bu, sen kaydır yoğatkansın. Шул вакыт Нәфкать ишәкнең туган көненә ашыгып, Башкортстаннан депутат танылган җырчы Питачок Галимов Айдар Хәниев чыккан. Әллә кем туганабыз, әмма кем туганабыз, әллә кем булганнарда. Astagfirullah. Bu ne bu? Bu ne bu? Benim moндый тавыш гомеремдә чыгарганым юк. Нәрсә булды бу? Аңламассың. Гаҗәп, гаҗәп. Ой. Нәфкатеңне сатайын. Нишләп инде мин кабулексез? Selam Zülfiye. Yavit ideme. Yok. Nişelim yok. İga koyt diyenler evet. Yavit ide yok. Biz kişe talaştık, batamıştık.